Гаилә кырып бала тугач мәчеткә килүнең тагын бер күркәм сәбәбе сабыйга исем куштыру. Менә шундый мизгелләрнең берсе баланың әти-әнисе, әби-бабалары бергә җыелган, йоланы имам башкара, гаилә кызларына Әминә дигән исем сайлаган. Очень красивое имя подошло. Бик матур исем, кызыбызга килешә, туганнарга да ошады. Мөхәммәд пәйгамбәрнең әнисенең дә исеме бу. Маму пророка Мухаммеда, по-моему, звали так. Сабыйга исемне ирләр генә кушам, кайберәүләр бу йоланы өйдә дә үткәрә. Балага исемне ничек тизрәк бирсәң, шулай яхшырак, югыйсә ул елак яисә авыру булырга мөмкин дигән ышану бар. Менә инде әти-әни Хәзрәт имам янына килгәч, исем кушу мәсьәләсендә алар бергәләп шул китаптан карап исемне сайлап куша алалар. Исемнең мәгънәсен белү мәслихәте ул кешенең язмышы дигән сүз. Быел республиканың Диния нәзарәте рөхсәт ителгән татар-мөселман исемнәре тупланган китап әзерләде. Әти-әниләре үзләре яисә имам тәкъдим иткәнне сайлый ала. Бу китапның урыны төрдә булырга тиешле, һәрвакыт кул астында булырга тиешле дип эшләнде. Китапта булган исемнәр, Аллаһыбызның рәхмәте илә, шуларны кушып була, курыкмыйча. Моны казыйларыбыз утырып барлап, тикшереп, мәгънәләрен карап, яна һәрбер исемне карап уздылар. Шулай итеп бу китапка тәкъдим ителде. Элегелектән исем сайлау күп сәбәпләргә бәйле була. Мәсәлән, ярлы гаиләләрдә балага байлык һәм иминлек мәгънәсендәге исем кушканнар. Әгәр сабый зәгыйф күренсә, кешелекне аңлатучы исемгә өстенлек биргәннәр. Нинди исем кушабыз, шундый әйбәре бу кешеңә аннары тормышта тартылачак. Пәйгамбәребезнең аңлатуы бар, үз балаларыңа матур әйбәт исемнәре кушыгыз, кыямәт көнендә кушкан исемнәре буенча чакыралар. Кушарга рөхсәт ителмәгән исемнәр дә бар. Әйтик, аларга Аллаһы Тәгаләнең 99 исеме керә, ләкин аларга Габд дип истәлгән очракта ярый. Мисаллар Габдрахман, Габдрахим, Дин һәм Җан кушымчалы исемнәр дә киңәш ителә. Бу Сабирҗан, Исламетдин кебекләр. Кыз балага һәр вакытта да пәйгамбәрнең хатыннары һәм кызлары исемнәрен бирүгә рөхсәт була. Хәзрәт аңлата, төшендерә, мәсәлән, бу сез сайлаган исем динебезгә туры килми бит. Аннары бит инде аның мәшәкатьләрне башланырга мөмкин. Бала чирли дибез исемнәрен алыштырырга тотыналар. Эшкәртергә йөртә башлыйлар. Менә бу вакытта инде имам кешенең әгәр дә исем хилаф икән, туры килми икән, баш тартырга да хокукы бар. Бала аягы белән кыйбла ягына каратып мендәргә яисә караватка яткырыла. Исем кушучы аның баш очына басып азан әйтә. Шулай шайтан куркып бала яныннан кача икән. Имам сабыйның уң як колагына аның һәм әтисенең исемен пышылдый. Аннан соң камәт төшерелә. Сул колагына да исемен кабатлаганнан соң бала иленә, милләт һәм диненә файдалы кеше булуы өчен дуга кылына. Кибла тарафыңа аяклар белән яту ярамый булып тора. Исключение безнең тормышыбызда ике генә хәл. Беренчедән кеше бу дөньяга килгәч, исем кушканда нине яткырабыз. Икенчесе кеше бу дөньяны калдыргач, теге дөньяга киткәч. Сабый туу хөрмәтенә Аллаһ ризалыгы өчен гакыйка корбаны чалу гадәте дә бар. Кыз бала булса бер сарык, малай туса икене чалалар. Гадәттә бәби чәен үткәреп туганнарны сыйлыйлар. Әгәр дә кемнеңдер мөмкинлеге бар икән, ул инде бу гамәлне эшләсә саваплы була иншалла. Кемнеңдер гаиләдә мәсәлән шушы сарыкны алып чалырга мөмкинлекләре юк икән, алар аны шушы вакытта 7нче көнендә түгел, инде алда да калдыра алалар. Әгәр дә инде бөтенләй аларның мөмкинлекләре гомумән инде киләчәктә дә булмый икән, шушы бала үскәндә дә аларның шушы сарыкны чалырга мөмкинлекләре юк икән, чалмасалар да бернинди генә аксы юк. Исем кушканнан соң баланың әти-әнисенә бу турыда таныклык бирелә. Сабыйны тәрбияләү генә түгел, аңа исем кушуда зур җаваплылык, белем таләп итә. Барлык нечкәлекләрне аңлау шарт. Беренче чиратта бәхет китерерлек тирән мәгънәле исем сайлау мөһим. Чөнки нәкъ исем кешенең гомерлек юлдашы. Алия Сабирова, Рамзил Гарипов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.